Исәнмесез. Татар телен өйрәнүчеләр игътибарына сөйлибез бу сүзне. Татар телен өйрәнүче балалар һәм өлкәннәр татар хәрефләрен кай вакытта әйтә алмыйлар. Ж, ң, х, у, ә һәм башка. Һәм татарча төсләрне, саннарны, кайбер тавышмакларны җыр сүзләрендә җиңел генә әйтеп китә алмыйлар да, шуңа күрә оялып йөриләр. Бу эштә безгә һәм безнең балаларыбызга, хәтта кичкенә балаларыбызга планшет килә. Татарча планшет. Менә шушы планшетның авторлары безгә хат яздылар. Ни эшләргә кирәк бу уенчыклар белән? Кирәкме, юкмы? Менә карагыз әле. Сәлам, дустым. Әйдә әле бергә укырга һәм санарга өйрәник. Әйдә саннарның һәм хәрефләрнең исемнәрен өйрәник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A, Ə, İ, кыска И, Л, У, Р, Ö. Татарча планшет ул хәрефләрне, саннарны, төсләрне генә өйрәтми, ул шигырь сөйләргә дә өйрәтә һәм бик күп сорауларга җавапны да бирә. Тимәгә бармак белән генә басасың һәм 3 яшьтән зуррак булган һәр бала һәм өлкән кеше ишетә һәм исендә калдыра. Тагы нәрсә эшли белә бу планшет? Bu planşet төсләрне һәм сүзләрне белә. Басаны. Әйдә әле төсләр исемнәрен һәм һәрбер хәрефкә туры килгән сүзләрне өйрәник. Зәңгәр, гөмбә, ушак. Ә шигырьләрне? Тикшереп куй, әйдә әле шигырьләр өйрәник. Гөлчәчәкләр, гөлҗимешләр, үстергән Гөлфәния, һәрвакыт аңа булыша сеңелкәше Алия. Татарча планшет һәм татарча уенчыкларны булдыру турында хат белән мөрәҗәгать иткән Рафис Камалов якын арада безнең студиябызга килеп, шушы турыда тәфсилле мәгълүмат бирәчәк. Көтегез.